Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Көн сайын безнең иҗат төркеме милләт тормышында булган мөһим вакыйгаларны яктырта, кызыклы видеоязмалар, фикер, фотосурәтләр тәкъдим итә. Бүген дә дәвам итәбез. Бүтән дөнья татар конгрессы мәгълүмати бүлеге эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Милли тормыш матбугатта ничек чагыла? Бигрәк тә татар матбугаты, татар милләте турында сөйләмәсә ул ни кирәк? Әлбәттә. Шит төбәкләрдә татар теле укытылуы. Удмуртиядан безнең репортаж. Күп җирләрдә татар теле дәресләрен кыскарту барды. Ләкин безнең 10нчы мәктәп администрациясе бу татар теле дәресләрен кыскартуга риза булмады. Һәм біз башка еллардагы кебек быел да һәр класста 2 сәгать укытуны дәвам итәбез. Алар бер туганнар кебек. Канададан безнең репортаж. Если говорили татарин, то я только гордился этим, что я татарин. И может быть, как меня отец всегда говорил, татарно яратмыйлар, анан эшен яраталар. Тарихи кадр сәхифәсендә Фатиха һәм Сөләйман Аитовлар. Сөләйман Аитов соңгы сулышына кадәр мохтаҗларга ярдәм итә. 4нче хатыны Фатиха Аитова җитәкләгән хатын-кызлар гимназиясендә үз хисабында тота. Татарлар төрле сәбәпләр аркасында дөнья буйлап сибелгән. Иң мөһиме, алар үзләрен танытып гомер итә. Тарихи ватаннары белән дә хәбәрдар булып торалар. Моның өчен Татарстан Республикасында бүтән мөмкинлекләр дә тудырылган дисәк, ялгыш булмас. Бүтән дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне барлап, җыеп, ярдәм итеп торучы оешмалар бар. Шуларның берсе Бүтән дөнья татар конгрессы. Бүтән дөнья татар конгрессы башкарма комитеты яңартылган бинасында эшләп килә. Билгеле инде без аның эшчәнлеге белән сезне таныштырып киләбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген без мәгълүмати хезмәт һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән элемтә бүлегендә кунакта. Алар бүген нәрсә турында фикер алыша, нәрсә борчый, нинди яңалыклары бар? Милли тормыш матбугатта ничек чагыла? Бигрәк тә татар матбугаты, татар милләте турында сөйләмәсә ул ни кирәк инде? Әлбәттә. Бу атнада юаннар көзгесендә шәһри Казанда кичкенә бар, анда бик балалар бакчалары саны арта дигән генә, ләкин зур мәкалә бик әллә ни күп түгел анда. Менә мәдәни җомгада бусында да шундый зур, мөһим, актуаль мәкаләләр бар. Бүтән Россиядагы милләтләрнең әдәбиятләре, әлифбалары булмауга битеп баруга башланган зур мәкалә. Димәк, татар матбугатында татар милләтенә калган материаллар бар. Бар, һәм булганын без аны аңлатырга да тиештер. Ни аны укымаска тиештер. Менә хәзер подписка башланды, абунәчеләр. Язылсыннар, укысыннар. Безнең максатта бит милләт турында язган газетларның барлыгын исенә төшерсәк, компьютер аша, һәм без аны социаль селтәр аша таратсак, мөгаен язылучы, укучы булыр. Хәтта кирәк булса интернет сәхифәсенә кирип тә укырга була бит. Әлбәттә. Әле телевидение бар. Менә әгәр дә килешсәк, не телевидение каналларындагы милләт турындагы тапшыруларны без үзебезнең обзорларда күрсәтмәскә тиеш. Күрсәтергә димәк, бу безнең яңа юнәлеш бар. Менә төрле юнәлештә дигәндә менә безнең сайтта барды Сабанту 2018 мизгелләрдә дигән фото күргәзмәгә конкурс. Ничек менә сез карап бардыгыз, Алена, Марсель? Җиңүчеләрне билгеләдек. Кайсылар актив булдылар? 50-га якын кеше катнашты. Төрле өлкәләрдән җиңүчеләр күренде. Җиңүчеләр Ростов-на-Дону шәһәреннән билгеләнде. Даннары Чувашия Республикасында үткән федераль Сабантуда төшергән фотоны онлайн тавыш бирү нәтиҗәсендә күп кеше хуплады. Шуннан Эстония һәм Канаданың Монреаль шәһәреннән килгән фотосурәтләр күп тавышлар җыеп 3нче урын билгеләдек. Димәк, географиясе бар булды физикнең. Шит төбәкләрдән, Россиянең төрле төбәкләреннән, чит илләрдән 50-га якын фотосурәт килде. Булат, менә татар һәм каләм бәйгесе безнең дәвам итә. Эшләр килә. Әлегә вакытка килә. Безнең 1 октябрь хәтлек эшләрен кабул итү дәвам итәчәк. Тел турында бармы анда? Анда тел буенча да бар, әлбәттә. Ул бит тел буенча татарның проблемасын күтәргән. Мәсәлән, төрле номинациялар буенча. Үз номинациялар һәм җиңүчеләрнең аның шактый җиңүчеләргә бирелә торган суммасы да шактый. Димәк, журналистларны кызыксындырырга мөмкинлек бар. Берничә җиңүче буламы? Анда була 6 җиңүче. 3 номинациядә 6 җиңүче.
Андан соң бит әле безнең яңа тапшыру башланды, очрашуны Казан дигән. Димәк, Казанга килгән һәрбер җитәкче үзе башкарган эше, милли оешма җитәкчесе үзе башкарган эше, шул региондагы күпме халык бар, нәрсә эшлиләр, оешмаларын инде, яшьләр оешмалары бармы алар канат астында, гомумән алар менә шул турыда безгә килеп, студияга кирип язылып, безгә бәян итәчәкләр Алла бирсә. Без ул тапшыруны башлап җибәрдек. Бүтін Дөнья Татар конгрессының 3-нче катында әлеге бүлекнең Дөнья видео студиясы да эшли. Студиябыз кунагы Равилә Шайдуллина. Әлеге студияда төрле өлкәләрдә хезмәт итүче затлы ул кызларыбыз белән әңгәмәләр, бәхәсләр язылып конгрессның сайтына куела. Кыскасы, көн сайын яңалык, кызыклы вакыйга. Бу төрле илләрдә гомер итүче милләттәшләребез өчен бик мөһим. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Өйрәтәләр мәктәпләрдә туган телләрне дә. Гәрчә узган ел аңа бәйле шаукым гаять җиддигә әверелеп, мәктәпләрдә киеренкелек тудырып, укытучыларны кыскартуга китерде. Татарстан Республикасы мәктәпләрендә татар теле элек мәҗбүри булса, хәзер ихтыярыйга калды. Әти-әниләр туган телен сайлап гариза яза. Уку елы әле башланды гына. Тукай телен сайлаучылар саны төгәл билгеле түгел. Билгеле, татар теле кайбер чит төбәкләрдә дә укытыла. Дөрес, анда дәресләр саны кимрәк. Удмуртиядә хәлләр ничек соң? Үз хәбәрчеләребез видео язмасында. Ижауның кайсы гына мәктәбен алма, ул күп милләтле. 90-нчы еллардан алып, аларга Тукай теле дә үтеп кирде. Милли сыйныфлар ачыла башлады. Аңа кадәр башка фәннәрне алып барырга мәҗбүр булган татар теле укытучылары сөенеп, үз белгечлектәре буенча белем бирә башлады. Дөрес, кайсыдыр мәктәпләрдә татар теле әкренләп төшеп калды. Кайсыларында түгәрәк, факультатив буларак алып барылуга күчте. 10-нчы санлы мәктәп расписаниесендә бу елда башка фәннәр белән беррәттән татар теле дә лаеклы рәвештә үз урынын биләп тора. 4-нчеләр китапларын парталарга ачып сала. Туган телләр тирәсендәге шаукымга ярып, әти-әниләр оннан баш тартмаганнар. Менә туган көндә дигән Резда Валиеваның хикәясе бар. Без бүген шушы хикәя белән танышабыз. Фәрида Кашапова 10-нчы санлы мәктәптә татар теле укытыла башлаган чордан алып, бүген дә эше мактаулыгына түгел, мәктәп тарафыннан яклаулы да. Күп җирләрдә татар теле дәресләрен кыскарту барды. Ул безнең шәһәргә дә кагылды, Ижау шәһәренә дә. Ләкин безнең 10-нчы мәктәп администрациясе бу татар теле дәресләрен кыскартуга риза булмады. Һәм без башка еллардагы кебек быел да һәр класста 2 сәгать укытуны дәвам итәбез. Атнага 2 сәгать укытуны дәвам итәбез. Эшә еркендә йөреп, нигездә русча аралашып, узганнар бераз онытылган, әмма укый-укый балаларның исләренә төшә, ачылалар ди мөгаллимнәре. Расписаниедә булганга түгел, үзләренә кирәклеген аңлап өйрәнәләр. Мин татар кызы, мин туган телне белергә тиеш. Я удмуртка. Я изучаю татарский язык, потому что хочу быть современной. Современные люди знают много языков. Если знать татарский язык, можно понимать других тюркских народов. Например, башкиров, кумыков, узбеков. Дәреслекләргә кытлык юк, әмма төбәкләрдә сайлар мөмкинлек тә юк. Без хәзерге вакытта Фатхуллованың татар теле дәресе укытабыз. Без тагында бетрәкләрен күргәнебез юк. Соңгы вакытта әйтәләр инде, дәресләр, югары дәрәҗәдәге дәресләр, методик ярдәмлекләр белән, дәфтәрләр белән әзерләнә дип әйтәләр. Но әле без аны үзебез күргәнебез юк. Һәм ул төбәкләргә кайчан килеп? Ул төбәкләргә кайчан килеп? Безгә лагерме юкмы? Татар теленнән әдәбиятны да аерасылар килми, гәрчә аерым дәресләр каралмаса да. Фәрида Фрунзовна укучыларын Габдулла Тукай, Муса Җәлил, Абдулла Алиш һәм башка язучылар татар рәсемнәре иҗаты белән мөмкин булганча таныштырып килә. Әтил буенча олимпиадаларга әзерләнгәндә укучылары белән аерым утырырга туры килә. Узган ел укучылары Казанда регионара олимпиадаларда уңышларга ирешеп кайтты. Бу ел ниятләрендә милли чаралар уздыруда, иҗади бәйгеләрдә катнашуда. 97-нче санлы белем йортына караучы Хөсәен Фәйзханов исемле лицейда беренче дәрес татар теле булса, шундый матур теләктән башлана. Икенче сыйныфларга туган тел керәгенә башлый. Узган ел өйрәнмәгәннәр, чөнки беренче классның төп уку планында атнага 21 сәгать каралып, татар теленә урын юк.
Парталарда шулай ук Фәтхуллова дәреслеге ятса да, Фәүлә Ямалиева быел икенче программаны сынап карарга тели. Казанга татар теле укытучылары җыенына баргач, яңа дәреслек алып кайткан. Үткән ел вебинардарда катнашып, укып, белем алып, сәлам программасы белән танышкан идек. Менә шул сәлам программасының китапларын, дәреслекләрен укытучы өчен ярдәмлекләрен алып кайтып, карточкаларын алып кайтып, менә шул хәзер шуны үземдә кулланырга тырышам, менә шул дәреслек белән эшләргә кирәк дигән фикергә килә башлады. Ошады. Дөрес, әлегә дәреслек тә, эш дәфтәре дә үзендә генә. Программа балаларга ошый дие. Безнең булуыбыз видеотасмага төшерүебезгә дә кыенсынып калмадылар. Тырышып шөгыльләнә бирделәр. Без өйдә татарча сөйләшәбез. Мин татар телен яратам. Татар тарихчысы Галиме исемен йөртүче лицейга әтиәниләр балаларын татар теле керәчәген белеп китерәләр. Быел беренчегә 30 бала кабул иткәннәр. Теләүчеләр күбрәк тә булган. Лицейда туган телне сөйләүдә икеле-микеле уйлаучылар булмаган. Татар телен сөйләделәр. Һәрберсеннән дә гаризалар җыйдык. Үткән елда, быел да гариза җыябыз. Берсе дә каршы килмәде. Безнең мәктәп күп милләтле мәктәп. Татар, Азәрбайҗан, үзбәк, рус, удмурт теләп өйрәнәләр. Без күп класстан тыш чараларда үткәрәбез, татар теле атналыклар уздырабыз һәм күп мероприятиялар булгачтан бала кызыксына, аның үсеше арта. Өйләрендә татарча сөйләшәләр икән, дәресләрдә балаларга әлбәттә җиңелрәк диләр укытучылар. Лицейда татар теле атнага 2 дәрес керә. Икенче ярты еллыкта туган тел буларак атнага 1 тапкыр рус теле дә керә башлый. Әмма ул Тукай телен кысырыклый дигән сүз түгел. Ижадан Фәнзилә Зиединова, татарлар тапшыруы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Олар бер туганнар кебек. Канададан безнең репортаж. Если говорили татарин, то я только гордился этим, что я татарин. И может быть, как меня отец всегда говорил, татарно яратмыйлар, анан эшен яраталар. Тарихи кадр сәхифәсендә Фатиха һәм Сөләйман Аитовлар. Сөләйман Аитов соңгы сулышына кадәр мохтаҗларга ярдәм итә. 4нче хатыны Фатиха Аитова җитәкләгән хатын-кызлар гимназиясендә үз хисабында тота. Архивларда сакланучы видео язмаларыбызны барлыйбыз. Бүген без сезне Ванкуверда яшәүче милләттәшләребез белән очраштырырбыз. Биредә рәсми рәвештә оешкан татар берләшмәсе юк. Бер-берләрен интернет челтәре аша эзләп табып, бүген Сабантуй бәйрәмнәренә кадәр уздыралар. Бер туганнар кебек яшибез диялар. Көр күңелле, милли җанлы, кунакчыл милләттәшләребез хакында тулырак Гөлия Садыйкова сөйләр. Атлантик океанның ар ягында Төньяк Америкада без Канада буйлап сәяхәтебез дәвам итә. Бүген Ванкувер шәһәрендә. Ванкувер Канаданың көньяк-көнбатыш өлешендә Тын океан яр буенда урнашкан, рәсми рәвештә 1886 елда нигез салына. Әлеге җирлеккә атама бу урынны беренчеләрдән булып җентекләп өйрәнгән Европалы капитан Джордж Ванкувер хөрмәтенә бирелә. Табигаты искиткеч матур, тау, урман, океан һавасы үзен сиздерә. Бик чиста кала. Әйтергә кирәк, тормыш өчен җир шарындагы иң уңайлы һәм иң яхшы шәһәрләрнең берсе дәрәҗәсен йөртә. Без хәзер Ванкувер шәһәренең үзәгендә. Сәяхәтебезне тагын да тизләтер өчен җир өсте метросын алдырачакбыз. Әйтергә кирәк, аның йөртүчесе юк. Ванкувер спорт шәһәре, аның дәрәҗәсен 2 профессиональ футбол һәм хоккей командалары яклый. 2010 елда нәкъ менә Ванкуверда кышкы Олимпия уеннары узды.
Һәр яңа урын кызыксыну тудыра. Халык ничек яши, көнкүрешләре нинди, төп тормыш кыйммәтләре нәрсәдән гыйбарәт. Ванкуверда халык балык тота, сату итә. Шимбә-якшәмбе көннәрендә балык базары эшли. Яңа тотылган океан деликатесларыннан авыз итәсең килсә, рәхим ит. Менә бу яңа тотылган краб Ванкувер утравыннан, авырлыгы 1 килограмм. Ванкувер күп милләтле шәһәр, өстенлекне җирле халыктан кала кытайлар, индуслар алып тора. Айрым районнар булып урнашканнар. Алар арасында безнең милләттәшләребез дә бар. Без Стэнли паркында, материкта иң зур парк буларак билгеле ул. Ванкуверда яшәүче милләттәшләребез белән очрашу да нәкъ менә биредә. Ванкуверда яшәүче татарларны моннан 3 ел элек Азәрбайҗанның Баку шәһәреннән күченеп килгән милләттәшебез Җәмилә ханым Биктимерова җыйган. Мин татар гаиләсендә туып үстем. Монда яши башлагач үзебезнең милли җырлар, бәйрәмнәребез, йолаларыбыз бик сагындырды. Шуннан интернетта үзебезнекеләрне эзләргә керештем ди ул. Сабантуй уздырабыз дип белдерү бирә. На первый Сабантуй пришли около 80 человек. Так мы все познакомились, и нам всем понравилась идея проведения Сабантуя, слушать народные песни, танцевать народные танцы. И в конце концов мы решили объединиться и сделать такую маленькую группу татар. Но я бы не сказала, что она маленькая. Я считаю, что в Ванкувере больше, чем 200 татар. Но на данный момент мы собираемся 80 и 100 татар. И дело в том, что это мы отметили 3-й Сабантуй, и народа все больше и больше, и мы все рады, что столько много людей собирается. И помимо Сабантуя мы собираемся на Ураза Байрам, на Курбан Байрам. И как бы... Чувствуем себя, что мы находимся в Татарстане. Җәмилә ханым Бакудан ире Денис абый һәм 2 балалары белән күченеп киләләр. Денис әфәнденең дә тамырларында яртылаш татар каны ага. Әкрен генә барлык эшләребез, гамәлләребез дә тәртипкә салынып килә. Үзебезнең арада иганәчеләребез бар. Быел Сабантуйга Казаннан да 12 Коръән китабы, 3 татар костюмы килде ди Җәмилә ханым. Инде актив милләттәшләребез белән дә танышыбыз алар күбесе Азия илләреннән күченеп килгәннәр. Рәшит абыйның әтиян-иләре Курган, Чиләбе өлкәләреннән, үзе Кыргызстанда туган. Лаеклы ялга чыккач Ванкуверга күчәләр. Гариповлар гаиләсе дә Кыргызстаннан, монда килгәнче 18 ел Россиядә яшәп алалар. Себер салкыннары үзәккә үтте, шуңа җылырак җир эзләп килдек ди Данил абый көлеп. Кайда гына яшәсәм дә мин татар булуым белән горурланып гомер иттем ди ул. Я жил в Киргизии, жил в Сибири, и татарин, если говорили татарин, то я только гордился этим, что я татарин. И, может быть, как меня отец всегда говорил, татарно яратмыйлар, анан эшен яраталар. Менә Эльмира ханым Тумакова Арча районыннан миңа 10 яшь чакта Ташкентка күченеп киттек дип башлап җибәрде сүзен. Ванкуверда инде 15 ел. Әйтергә кирәк, Эльмира Тумакова Британия Колумбиясендә 10 иң яхшы риэлторлар исемлегендә. Мондагы торак шартлары хакында да сөйләшеп алдык. Очень дорого. Уже здесь, в даунтауне, наверное, самая такая средняя квартира, самая малюсенькая, где-то 500, полмиллиона. Это будет самая низкая цена, совсем крохотная. Так, квартиры по 20 миллионов. Бик күп Кытайдан киләләр, акча белән алалар. Россиядан да байлар киләләр, алалар, да. Алалар. У нас не так, как в России, как было. Просто какой-то кошмар. Каждые 4-5 лет средний канадец меняет жилье. Гүзәл ханым Сайфуллина Үзбәкстанда туган, 2011 елдан Ванкуверда кызы Фатыйма белән яшиләр. Хочется общаться на своем языке, слушать музыку. Вот поэтому у нас здесь, к нашему счастью, организовалась такая маленькая команда Сабантуй, которая нас объединила. Поэтому и это нужно передавать своим детям. По-татарски не совсем говорю, но корни есть корни. Когда слышу татарскую музыку, мурашки по коже. Пытаюсь как-то, я считаю, это очень правильно сохранять традиции и как-то новое поколение обучать. Татарским обычаям, традициям. Я тоже очень хочу выучить татарский язык. Я думала даже, может быть, школу открыть в какой-то момент в Ванкувере, если будет достаточно большая община.
Ванкувердагы милләттәшләребез йөрәк кушуы, күңел теләге, милли рух көчле булу нәтиҗәсендә берләшкән. Бу иң мөһиме. Йөрәктән чыккан гына йөрәккә бара. Киләчәк буыннарга татар халкының мирасын җиткерә алачакларына шик юк. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Ванкувер, Канада. Бүген тарихи кадр сәхифәсендә без сезгә татар халкының затлы нәселе Фатиха һәм Сөләйман Аитовлар һәм аларның милләт өчен кылган изге гамәлләре турында сөйләрбез. Игътибарыгызга тарихи кадр сәхифәсе. Сөләйман Мөхәммәтҗан улы Аитов 1862 елның 1 февралендә Казанның 2-нче гильдия сәүдәгәре гаиләсендә туа. 1898 елда ул Казанның Бишбалта бистәсендә 2-нче җәмигъ мәчет салдыра. 1902 ел башында ул сәүдәгәр Гыйзатулла белән бергә бакыйлыкка күчкән сәүдәгәр Исхак Арслановның губерниядәге иң яхшы сабын кайнату заводын сатып алалар. Соңрак Сөләйман Аитов Казан сәүдә банкы җитәкчелегенә керә. Россия хөкүмәте һәм патша тарафыннан да бик зур игътибар һәм хөрмәткә лаек була. Иганәчелек һәм җәмәгать эшлеклесе буларак аңа төрле орден һәм медальләр бирәләр, төрле дәрәҗәле күкрәк тасмалар тагалар. Соңгы сулышына кадәр ул мохтаҗларга ярдәм итә. 4-нче хатыны Фатиха Аитова җитәкләгән хатын-кызлар гимназиясендә үз хисабында тота. Россиядәге беренче мөселман берлеге фиркасын төзергә ярдәм итә. Татар милләтен үстерүче башлангычларга матди яктан булыша. Алар хатыны Фатиха белән 5 ул тәрбиялиләр. Фатиха Аитова 1866 елда Оренбург губернасы Троицк шәһәрендә туган. Беренче гильдия сәүдәгәр миллионер Габделвали Әхмәтҗан улы Яушевның беренче хатыны Мәгъдүдәдән туган кызы. Татарлар арасында башланган җәдитчелек хәрәкәте, феодализмга каршы көрәшә башлаган чорда, ул белемгә, яңалыкка, хатын-кыз мәсьәләсен хәл итүгә омтыла. Милләтне алга җибәрү, аң белемле яшьләр тәрбияләү өчен тик аң белемле мәдәниятле аналар гына тәрбияли алуын аңлап, хатын-кызларны, булачак аналарны укыту, мәдәниятле итү мәсьәләсе алга куела. Аитов мәктәбе башта башлангыч дини мәктәп була. Дин дәресләре укытыла, дугалар, намаз өйрәтелә. Шулар белән бергә татар-рус телләре, хисап, җәгърафия, табигать, матур язу, рәсем фәннәре укытыла. Гаилә тормышы өчен кирәкле аш-су әзерләү, кисү, тегү, шигү эшләрен өйрәтергә аерым осталар чакыра. Фатиха Аитова мәктәбенә укытучылар җитмәгәндә Ләбибә Хөсәйния мәктәбенең иң алдынгы укучыларын укытучы итеп чакыра. 1913 елда укучылар саны 200-гә җитә. Үзендә 4 сыйныф укыган кызларны тагын да зуррак сыйныфларда укыту өчен 1913 елда мәктәбен рус гимназиясе кебек 8 еллык мәктәп итеп Русия империясының мәгариф министрлыгына барып җитеп, Казанда татар кызлары өчен хосусый урта мәктәп ачырга рөхсәт ала Фатиха ханым. 1916 елның 29 октябрендә башлангыч мәктәп Казандагы татар кызлар гимназиясенә әйләнә. Монда үз заманы өчен абруйлы укытучылар укыталар. Махруй Музаффария, Мөхәддин Корбангалиев, Парижның Сорбонна университетын тәмамлап кайткан Сара Шакулова укыта. Мәктәптә эш барышы турында татар һәм рус газета журналлары хәбәр биреп тора. Монда Оренбург, Уфа, Троицк шәһәрләреннән эш тәҗрибәсен өйрәнергә киләләр. 1918 елда хосусый мәктәп ябыла, икенче баскыч урта мәктәп итеп үзгәртелә. Бу гимназия әле дә үзенең эшен дәвам итә. Бүгенге җиткерәсе темалар шулар иде. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.